Йоз кояшы туры карый башлау белән җирлегебездә чистарту эшләре башланып китә. Өмәләрдә район халкының актив катнашуы аеруча сөенечле хәл. Мөслим урта мәктәбе Тукай урамын юып диярлек чыкты. Коллективның дустату булуы аларның уртак эшләреннән күренеп торды. Бүген без 19 март көнне үзебезнең Капла Тукай исемендәге коллектив белән беренче язгы өмәгә чыктык. Коллектив белән бергә булгачтан бик күңелле эшләве, язның беренче көнендә шундый кояшлы, шундый матур, искитмәле көн, җылы, һәм коллективның җылы карашы да үзебезгә рәхәтлек бирә. Тукай урамына бергәләшеп эшкә чыктык, өмәгә. Сабантуйга әзерләнәбез. Үзебезне матурлыйбыз. Җирлегебез халкы мондый чараларның берсеннән дә читтә калмый. Үзебезнең җирлек, үзебезнең яшәеш бит бу. Мөслимнең йөзе аның урамнарыннан күренә. Күмәк эш җанга да рәхәт. Берәү дә битарафлык күрсәтмәде. Себеркесен дә алып килгәннәр, тырмасын да, шиләгендә. Biz менә күбәләк коллектив, детсад коллективы беренче тапкыр менә бу елда үзебезнең беренче өмәгә чыктык. Үзебезнең территорияны чистартабыз. Мөслимебезнең матурлыгы, чисталыгы үзебез өчен без ел сайын шулай торып өмәләргә чыгып, юл кырыйларын чистартабыз, себерәбез, матурлыйбыз. Мөслим гимназиясе укытучылары һәм район мәдәният бүлеге егет-кызлары кооператив урамын ялтыратты. Күбәләк балалар бакчасы коллективы Фәтхуллин, лицейлылар Банык урамында чистарту эшләре башкарды. Культура работниклары беренче өмәгә чыктык. Мөслимнең урамнарын чистартып, тәләп матурларга тырышабыз. Мөслимебез көннән-көн матурланып, яшелләнеп бара. Безнең инде әлбәттә мөслим халкының да монда өлеше бик зур. Без һәр даим шушындый матур өмәләрдә катнашып торабыз. Эш барышын хезмәт коллективлары фотога да төшереп барды. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе.